исәнмесез? Dünya stüdyasında Gülfiye Şevaliyeva jırlar yaza, kliplar düşürə, özü başqara bu jırlarını hem onda ikinci tapqır ol bizdə qonaq, çünki özünün Nurlu Qaza degan klibi bilen bir klip ko'rsatgan edi, hem biz onu qarаған edik, birgələşib tanışqan edik. Менә хәзер тагы килгән Уфадан Казанга шундый мавыккан шәхес, кызыклы, талантлы шәхес Гөлфия ханым. Саумысыз. Нинди җилләр ташлады хәзер инде? Җилләр, иҗади җилләр инде. Менә китап чыгарга дип беренче генә уйларымны, фикерләремне шушы Казан җирлегендә Аллаһ бирсә тормышка ашырыбыз дип. Димәк, шигырь язу. Шигырь язылды. Юк инде менә. Теге Нурлы Казанны карадылар, Уфада киңәшмәделәр. Нишләп син Өфө дип чыгармыйсың клипны, Казан дип чыгарасың дип. Бик күп сүзләр үземә дә яздылар, әйттеләр дә. Чөнки әтиң синең башкорт, Әлбәттә. Дәүләкән районыннан, әниң Казан ягына килгән татар, һәм күңелең сиңа башкортлыкта сыйган бит инде бит. Һәм хәзер инде пыр тузып, татар милләте турында клиплар җибәрә башладың бит инде язып. Җырлар. Аллага шөкер, менә уйламаганнан башланды бу хәл. Нурлы Казаннан башлаган идем. Кичә генә менә бер ханым әйтә, сез Казан турындагы җырыгыз белән Казанны күтәрәсез. Җырыгыз сезне күтәрә ди. Ул таныш хатын булып чыкты. Юк, таныш түгел. Урамда таный башлады. Урамда, Бауман урамында. Телеканал, инде каналда чыга ул. Мәйдан каналында. Димәк, Мәйдан каналын карап, инде хәзер Гөлфия Шәвалиева Гөлфия әйләнә башлаган. Чөнки фамилиясын онталар ул. Хания диләр инде. Фаузия диләр, шуның кебек инде Гөлфия булган насыйп булсын. Шатландыра бу урамда кешеләр эндәшә башлагач ул күңелендә. Әле менә троллейбуста. Димәк, милләт турында, Казан турында карыйлар икән бит. Карыйлар. Бер ханым да, сез бит әле Гөлфия дип, менә транспортта танып, мин сездә контакт битендә дусыгызда, менә Ханиягә багышлаган җырыгызны карыйм, сезнең шигырьләрегез күп дип. Аллага шөкер, мин сез бик күп иҗат итәсез. Аллага шөкер. Инде хәзер татар милләте турында клиплар күбрәк эшли башлагансыз. Нинди клиплар өстендә эшли башладыгыз һәм ничек? Минем икенче патриотик җыр ул бердән булык татарлар дип атала. Аны мин сезгә һәм Рауф Юсуповичка былтыр 30 августта Рауф Хасанов инде таныш инде. Бәләбәйдән килгән монда. Казанны яңадан төзүче. Бәйрәмгә мин сезгә икегезгә дә берәр куплетын һәм кушымтасын язган идем. Шуннан соң менә ничектер сез дә аны кабул иттегез, рәхмәт. Дәвамлы булды һәм җыр булды. Кызып китеп, шуны тулы клип эшләргә исә. Клип эшләдек без аны. Беләсезме, ул клиптә татарның тарихын гына түгел, аның кем икәнен, нинди була ул татар, һәм без татарлар бердән булып яшәргә кирәк дигән. Татарның берләшүе турында татар конгрессына килеп, татар конгрессында эшләгән кеше кебек итеп инде. Хәтта аны җитәкләгән кеше кебек шулай җырлыйсың. Карыйгалар нинди дә булса өзекләре бармы аның? Бар. Тәмамлану алдында клипны Алла бирсә халык кабул итәр дип ышанабыз. Millet
güçlü halk, biz kıyıl halk. Din içinde, dil içinde birden bulayık. Biz güçlü halk, biz kıyıl halk. Din içinde, dil içinde birden bulayık. Din içinde, dil içinde birden bulayık. Din içinde, dil içinde birden bulayık. Tatar milleti turunda kliplar düşüşü, jırlar yazışı hem başkarışı Gülfiye Şevaliye bilen söyleşkende bir kızık, bir sitrikli temaga ihtibar etmişi bulmayı bit. Rüstem Minixanov, Tatarstan prezidenti millet turunda makale bilen çıktı. Hem cemaatçılık gajeplenip, kuanıp karşıladı. Kimdir belki uşamasa ansında aytırga mümkün indi. Siz de aytınız hele, bu makaleni siz okudunuz mu? Elbette okudum. Büyük küp variantları var bitinde, barısında okudum. Jintikler, rahmet. Kıskarakta basılgan yeri var, uzakta var. Mine en birinci yığılıp okuduk indi. Yığılıp okuduk. Kirek kütülgen makale bu. Çünkü benim için mine yetekçi, türlü kimeldeki yetekçi, eğer de özünün eytir sözün işlenilgen işlerine tayanıp eyteyken, bu yetekçi lider benim için. Hem şu işlerge tayanıp orı tabanda maksatlar koyayken, ol halk için yaşayan lider bula benim için. Hem ikinciden benim o da kişiye de, yetekçilerge de, yetekçilerden de gaile degen söz işitilse, men ol kişini hürmet edem, men ol kişini kabul edem, hem mağrifet degen söz yangıradı. Nerse kirem, menimce mağrifetini men en birinci belki vakitte neneyimden işitken edim. Şunan arı taban men anlay başladım, onun büyük kulemli söz ikenin, mağnali, tiren mağnali söz iken. Mağrifet degen sözünden anlayayım, tilini saklav, medeniyetini saklav, öğrenü, Tatarlar özleri öğrenseler, tarihin öğrenseler, tilin öğrenseler, medeniyetin öğrenseler, birleşseler bula, hem Tatarstan onlarga tirek. Buna sana tirek mi? Elbette Tatarstan'ın missiyası, Tatar dünyasını birleştirip saklap alıp kalı diye bete bir kıyı hem bir riskovani söz indi bu bir kırkanda. Kimbedir yaşamaz da belki. Belki yaşamazdır. Benim ikinci yerim halkıma diye atalı. Minanı 14. may taң aldından yazıp koyganman, taңgı 3 deyip. Taңda bilmagın әлі. Gururlanam senin bilen halkım, danlı yazmış kişken Tatarım deyip. Bu şiirde men tilge, mine til, Tatar tili, her gailede yangırarga tiyiş. Bu jir klip bulan. Jir klip, eye. Kara bu bit, Rüstem Nurgaliev'nin шығышына бек шумағына сіз моторғына давам етіп қыстырып жібердіңіз. Бек элегантно келіп шықты бұл бір қарағанда. Шулай мекен енді, шулай болсын енді, хоплайым оның айтқан сөзлерін. Hem mine onun sözlerin мәкалесін дағында хоплап şunu айтасым келе. Biz min balalarımны, ынықларымны күніне bir Tatar sözü öğretem. Bir söz bolsun. Әмма mine bir aytayım. Timur, Neney, дай воду, su bir. Hazır aytem bitinde. Timur, su bir deyip üretem. Neney, su bir deyip. Bu niçik işite? Neney, su bir. Süper. Şulay bolsa. Siz özara iptaşıgız bilen, başka toğunlar bilen Tatarça söyleşseniz, ol işitip durup öğrenmey mi? Tatarça elbette. Kızıksınalar, matur deyip. Halkıma jeri buldu. Tağın indi jırlar, millet turunda. Men sizni qarayım, indi siz Tatar Kongresi'nin штатный jırşısı, hem kompozitoru, hem klipçisi bulasız. Tağın ne көрерге nasip bulur eken bizge? Mene ür yanga әлі siz birinci işittiniz bu şiirni. Kichagina yazdım. Ruxsatınız bulsa men o'qib eshittirarım. Tatar yolu degan. Qozon nuri buldu, nurli Qozon buldu. Birden buluq Tatarlar. Tatarlar. Ol bitinde geografiya turunda da var bitinde. Halkıma degani. Türlü tübekler bütün dünya. Tatar yaşagan tübeklerinin
Жылгалары, күлләре, шәһәрләре искә алына. Әйе. Онсы юл китте инде. Татар юлы. Бу шигырьнең мәгънәсе. Татар темасын моны аркылыга, буйлыга җырлап күрсәтә торган кеше булып чыктың бит син, Рәхмәт. Менә татар юлы. Минем дә карт әтиләр менә Раскулачеваниядән качып киткәннәр Башкортстан якларына, Аслыкүл буенда җирләр алып, Әлшәй районына, менә аларның үткән шушы юлын шигырьгә салдым. Нинди хисләр белән алар шушы туган илләреннән аерылып киткәннәр, алар белмәгән бит инде. Нәрсә күрәсен алар турында татар юлы. Бурма-бурма алда юллар, ни язгандыр язмышлар. Газиз илкәем, каласың, хуш булыгыз, туганнар. Төннәр караңгы булса да, ак булсын атар таңнар. Изге җиргә тугры калыр, дин юлында булганнар. Үтәсең бар күп чакрымнар, диңгезләрне, тауларны. Раббым, үзең сакласаңчы, юллар үткән татарны. Себер салкыны туңдырмас, кайнар кояш көйдермәс. Юк итәргә дә теләрләр, халкым көчле, югалмас. Авыр юллар үткән чакта, халкымның бар канаты, үзе кебек чыдам, горур, зур терәк, татар аты. Йорттан алда мәчет салган, төяк иткән илләрдә, аянычлы язмыш кичкән, тап төшерми милләткә. Раббым биргән аманатны чәчәргә иман, гыйлем. Гасырлар алышынса да, шуны онытма, халкым. Бар дөньяга һич сулымас, җәйгәнсең тирән тамыр. Сынауларда югалмадың, кайтыр илең бар татар, көткән илең бар татар. Бу сүзләрне ишеткәч, Гөлфия ханым, минем сорауларым бетте инде. Чыннан да моны уйларга кирәк, бу чыннан да теге президент сүзенә дә дәвам кылганда, чыннан да бу йомгак булды инде бүгенге сөйләшүгә. Насип булсын менә шушы клипларның эшләре биткәнен күрергә. Менә шушы шигырьне кирәк булса, нәрсәсендер шомартып, җырларга һәм сез бит шул клип итеп төшерергә яратасыз. Мин клип яратам. Алла ярдәм бирсен сезгә бу клипларны төшерергә, иптәшегезгә матди ярдәм бирсен, Алла үзегез көчегез белән бит. Һәм безгә барыбызга да телевизор аша, интернет аша, сәхнәдә, төрле мәдәни чараларда татар халкы турында, берләмлек турында шул җырларны һәм шушы кызыклы тирән фикерләрне ишетергә, карарга насип булсын. Гөлфия Шәвәлиева, Гөлфия исемле ханым, Уфадан килгән Дәүләкән кызы, ул хәзер Казан кызы булып бара үзенең иҗаты белән. Рәхмәт чакыруыгызга, бердән булыйк татарлар.